Җитәкче булсам. Әгәр җитәкче булсам мин, белер идем нишләргә. Өйрәтер идем һәркемне тиешенчә эшләргә. Куыр идем хуҗалыктан, куштан һәм әләкчене. Алардан һичбер файда юк. Сез шуны беләсезме? Специалистларны да йөрттермәс идем җайга. Болай да өйрәнделәр йөзәргә балда майда. Сыер савучыларга эш бик күп. Көн-төн сыер янында. Мин онытмас идем ат һәм тракторлар барында. Фермада ат җигүчеләргә бәйләнмәс идем һич тә. Кар, буран, яңгыр димиләр. Көн сайын алар эштә. Механизаторыбыз тырыш, аларга да ял кирәк. Эштән кайтканнан соң бераз капкала бипләп. Аңлап була аларны да. Тормыш авыр, нишләргә? Хуҗалар тукып тора, эшләргә. Бүгенге авыр тормыштан канәгатьләр бик сирәк. Шуңа күрә дә дусларым, сабыр булырга кирәк. Инде әгәр дә булмаса, минем кебек хыялланырга кирәк.